әмі көрсетейін, неше халләрі. Яқшы, мене қышқа әзірленем. Мин сиңа күштәнешкә гембәләр алып килдем. Рәхмәт, мин бик шат. Күрсәтейін, неше хәйерін. Яқшы, мене қышқа әзірленем. Мин күштәнешкә гембәләр алып килдем. Рәхмәт, мин бик шат. Күрсәтейін, неше хәйерін. Яқшы, мене қышқа әзірленем. Мин сиңа күштәнешкә җимеш алып килдем. Рәхмәт, мин бик шат. Ишеге онданың узыклау югалар. Хау вакыт кими. Мин теңне кылмаска склад саклауга булдым. Тень баласы мине узыклауны улы. Никсин мине узыклауга тиясен. Минем әнием, әтием дә юк, минем машысы килә. Дәсен минем кызың булас, бергә яшәйбез. Мин әниемне табуга бик шат.